Камал театрында премьера. Биредә Әмирхан Енекинең 60-нчы еллар башында иҗат ителгән Рәшә әсәре тәкъдим ителә. Алдагы язмабыз әнә шул хакта. Театрның режиссеры Айдар Жаббаровның әйтүенчә, әсәрне уку белән китаптагы образларны сәхнәләштерү идеясе белән яши башлый. Минем уйлавымча, андый кешеләр хәзер бар, исәп белән яшәүче кешеләр. Шуңа күрә шул әсәрне алырга булдым. Татар әдәбияты классигы Әмирхан Енекинең Рәшә повесте язучының иң катлаулы һәм иң танылган әсәрләре арасына керә. 1962 елда дөнья күргән повесть укучыларны кешенең моңарча күрелмәгән эчке дөньясын сурәтләү тирәнлеге белән шундук җәлеп итә. Артистка һәм сәүдә хезмәткәренең очраклы гына очрашулары, ике кеше арасындагы мөнәсәбәтләр, Бөек Ватан сугышы елларында булган вакыйгалар ни өчен бүгенге чор кешеләрендә дә кызыксыну уята. Бу сорауга 23 һәм 24 декабрь көне премьерага килгән тамашачы үзе җавап таба алачак. Эльза Ахмеджанова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.